Türkiye башкаласы Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 9 августы якшәмбе. Сез турдан тур эфирда Türkiye Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның мәдәни мирасы программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Анадолу агентлыгының Мәккә килешү турындагы сорауларына җавап бирде. Җомга көнне Төркия, Пакистан һәм Сауд Гарәбстан арасында Мәккә бердәм саклану килешү имзаланды. Министр Фидан әлеге вакыйга турында булай ди: "Бу чыннан да тарихи көн иде. Илбашыбыз Рәҗәп Таyyip Эрдоган җитәкчелегендә алып барган тышкы сәясәтебездә без күп еллар дәвамында омтылган нигез ташлары бар. Шуларның берсен гамәлгә ашыру белән бәйле вакыйгага шаһит булдык." Хакан Фидан аңлатканча, Мәккәдә Төркия, Сауд Гарәбстаны һәм Пакистан арасында имзаланган саклану килешүе техник яктан НАТОның 5нче маддәсенә тиң. Анда бер илгә һөҗүм итү барысына да һөҗүм итү дип санала дип әйтелә, ләкин кискен аерма белән ул бернинди дә уртак дошманны да билгеләми һәм бернинди илгә дә каршы тормый. Анадолу агентлыгына биргән эксклюзив интервьюсында Фидан өч яклы килешүнең иң җентекле аңлатмасын бирде. Ул аны төбәктәге тотрыксызлыкның артуына кирәкле җавап дип атады. Пактның тулысынча саклану характерында булуын һәм басып алу нияте яки планнары булмавын ассызыклап, Фидан коллектив үз-үзенне яклау һәм агрессив хәрби позиция арасында ачык кызыл сызык сызды. Әгъза илләргә һөҗүм ителмәсә, бер илдә безнең нишаныбызда түгел. Фидан шулай ук өч имза куючы илнең характеры бу иттифакны гомумән төбәк өчен куркыныч тудырудан табигый рәвештә азат итә дип билгеләп үтте. Төркия, Сауд Гарәбстаны һәм Пакистан экспансионистик басып алучы илләр түгел дип белдерде. Бу белдерү белән министр Фидан килешүнең көч күрсәтү яки территориаль амбицияләр өчен түгел, куркынычсызлык һәм тотрыклылыкны тәэмин итү өчен генә төзелүен ассызыклады. Украина һава көчләренең язмача белдерүендә Русиянең бүген төнлә илнең төрле төбәкләренә һава һөҗүмнәре ясавы турында әйтелә. Белдерүдә Русия армиясенең Украинага 17 ракета һәм 202 дрон очыртуы, һава саклану көчләренең 174 дронны юк итүе җиткерелә. Харьков төбәк хәрби идарәсе җитәкчесе Алексей Негубов та үзенең социаль челтәрдәге аккаунтында Харьковка Русия һөҗүмендә 2 кешенең гомере өзелүен һәм 21 кешенең яралануын белдерде. Украина дәүләт гадәттән тыш хәлләр хезмәте социаль челтәрләр аша Одессага Русия һөҗүмнәрендә 8 кешенең яралануын белдерде. Русия саклану министрлыгы исә Украинаның портларына һөҗүмнәрен дәвам итүләрен җиткерде. Министрлыктан ясалган белдерүдә армия тарафыннан кулланыла торган Одесса һәм Черноморский портларында хәрби милеккә, ягулык һәм нефть саклагычларына йөк ташу корылмаларына һөҗүм ителүе, шулай ук Одесса портының төньяк-көнчыгышында урнашкан Беляри һәм Новый Беляри торак пунктларындагы ягулык баклары нишанга алынуы билгеләп үтелә. Белдерүдә һавадан һәм җирдән һөҗүмнәрдә югары төгәллекле кораллар һәм кешесез һава аппаратлары кулланылуы әйтелә. АКШ саклану министрлыгы Пентагон Иранга һөҗүмнәр нәтиҗәсендә сугыш кирәк-яраклары запасы бетү сәбәпле саклану сәнәгате компанияләреннән корал җитештерүне һәм тәэмин итүне тизләтүне сораган. Washington Post газеты бастырган Пентагон документына караганда, саклану министры урынбасары Стив Файнберг ширкәтләренең җитәкчеләренә хат язган. Ул компанияләрдән 21 көн эчендә Пентагонга күпкә тизрәк һәм агрессиврак тәэминат графикларын булдыру яки мөһим мөмкинлекләрне җитештерүне арттыру өчен планнар тәкъдим итүләрен сораган. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШның элеккеге илбашы Джо Байденның улы Хантер Байден әтисенең яман шиш авыруы гәүдәсенә таралуын һәм сөякләренә метастаз бирүен сөйләде. Хантер Байден BBC-га интервьюсында яман шишкә каршы көрәшне күзәтү авыр диде. Байден офисыннан 2025 елның майында чыккан белдерүдә элеккеге илбашына агрессив простата яман шише диагнозы куелуы әйтелгән иде. Аның вәкиле 2025 елның октябрендә элеккеге АКШ лидерының радиотерапия уза башлавын белдерде. Австралиядә кош гриппы белән көрәшәләр. Виктория штаты хөкүмәте кош-кортларны ябылу урыннарда тотарга кирәк дигән карар кабул итеп, илдә бу чараны гамәлгә ашырган беренче төбәк булды. Программа Мельбурнда, яр буендагы төбәкләрдә һәм кайбер күрше районнарда 50 яки аннан да күбрәк кош-корт асраучы шәхесләргә кагылачак һәм башта 14 көн дәвам итәчәк. Җирле вәкаләтле Микаэла Седл бу чараның йорт кошларының кыргый хайваннар белән бәйләнешкә керүен булдырмас өчен күрелүен һәм хөкүмәтнең бу саклык чарасы авыруның таралуын
булдырмас дип өметләнүен белдерде. Австралиядә кош гриппы вирусының H5N1 штаммы китереп чыгарган беренче шикле очрак 19 июньдә ачыкланды. 29 июльдә авыруның кыргый кошлар арасында таралуы билгеле булды. 2029 елның апрелендә зур астероид җиргә шактый якынлашачак, планетабызга якынча 32 мең километр гына ара калдырып үтәчәк дип көтелгән Апофис астероиды кешеләр барлыкка китергән галәм чүп-чары белән бәрелешергә мөмкин. Италия милли тикшеренү шурасы белгечләре геостационар орбитада Апофисның юлын һәм ясалма чүп-чар популяциясын симуляцияләде. Астрономнар астероидның җир өчен бернинди куркыныч тудырмавын ачык ассызыкласалар да, астероид белән җир тирәсендәге галәм чүп-чары арасында бәрелеш мөмкинлеге барлыгын белдерде. Мондый бәрелеш өслектә кичкенә кратер барлыкка китерергә һәм тузан болытын күтәрергә мөмкин. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Бүген без Төрки дөньяның киң географиясы буйлап сәяхәткә чыгарбыз. Җил очырткан тукыма буйлап. Ефәк яктысында бәрхет кафтанда тантаналар үште. Баш киеме шәкерендә формасында. Бел бауда ялтырап торган көмештә, келем мотивына охшаган шигүдә без 1000 еллар дәвамында булган хикаяны тыңларбыз. Чөнки кием ул тәнне каплаган тукыма кисәге генә түгел, кием халыкның хәтере ул. Бу географияның климаты, җәмгыятьнең ышануы, эстетик аңлавы, сыйныфы, яше, гаилә хәле һәм дөньяга карашы. Кайвакыт кием мөхаҗирлек миграциясе, кайвакыт сугыш истәлеге, кайвакыт туй шатлыгы, кайвакыт ана кызына өйрәткән тавышсыз бер тел. Төрки дөньяның киемнәрен тикшергәндә, меңләгән чакрымлык ераклыкта булса да, бер-берсе белән аралаша торган уртак мәдәният күрәбез. Алтайның салкын тауларыннан алып, Анадолуның кояшлы үзәнлекләренә кадәр, Казак тауларыннан алып Үзбәкстан шәһәрләренә кадәр, Кыргыз тауларыннан алып Азәрбайҗанга кадәр, Төрекмән чүлләреннән алып Гагаuz авылларына кадәр. Бу киң географиядагы һәр җәмгыять үз климатының, тарихының һәм яшәгән җиренең эзләрен үз киемнәренә үреп калдырган. Ләкин бу төрлекнең астында бер үк мәдәни агач тамырлары белән тукланган уртак сызыклар бар. Дала тормышында атта сәяхәт иткән, ауга чыккан, сугышкан һәм күченгән җәмгыятьләр өчен кием саклаучы һәм функциональ булырга тиеш иде. Күн, киез, йон һәм мех кешеләргә каты климат шартларында бик нык ярдәм иткән. Шуңа күрә кием матур күренер өчен генә түгел, тормыш хәрәкәтенә дә узатып барыр өчен эшләнгән. Тарих дәвамында гök төркләрдән алып уйгыларга, хуннардан алып караханларга кадәр тукыма, төс һәм бизәк стильләре үзгәрсә дә, киемнең үзенчәлеген күрсәтү чарасы буларак үзенчәлеге бер кашан да югалмаган. Ефәк юлы буйлап төрле цивилизациялар белән очрашкан төрки төрек җәмгыятьләре яңа тукымаларны һәм техникаларны, ысулларны үзләренең эстетик сизгерлекләренә туры китереп яңадан аңлатканнар. Ефәк нәфислекне, бәрхет матурлыгын, йон ныклыгын символлаштырган һәм дала тормышының гамәли, практик осталыгын сизгән. Ләкин киемнең чын тылсымы тукымага үрелгән бизәкләрдә ята. Кояш, ай, йолдызлар, тормыш агачы, сарык мөгезе, кош, чәчәк һәм геометрик формалар. Төрле географик урыннарда, төрле шәкилләрдә күренсәләр дә, алар барысы да бер үк борынгы эстетик сизгерлек эзләрен йөртә. Төрекмән туй күлмәгәндә, Казак шапанында, Үзбәк атласында яки Азәрбайҗан баш киемендә ошый торган һәр мотив үткәннән бүгенге көнгә кадәр сузылган тавышсыз тарихның бер өлеше ул.
Türkiye dünyanın tradisiyon kiyimlerinde kızıl төс, turmuş kışı, мәхәббәт, molluk hem яңа başlangıçlar төсі. Bundan dış, dolanın sonrası, көкнің зәңгәрі, жернің қоңғырт төсі hem qarның ağı da kiyimlerde şağılış tabi. Qozaq hem Qırğız medeniyetlerinde şapan, hürmet hem sosyal dereceni simbollaştırı. Qırğız aq kiyiz baş kiyimi tavlarını, saflıqni hem irikni çağıldırı. Xotin qızlarının eleşek baş kiyimi turmuşdağı mühim buruluş noktaların, mesela nikah, eni bulu hem sosyal dereceni simbollaştırı. Özbekistanda atlas tokumalar aşık төстері hem dulqınlı bizekleri bilen Orta Asiya hem burunғы şehirlerinin төсмülerini çağıldırı. Qızıl külbekleri, bizekli baş kiyimleri hem gümüş bizanı eybileri bilen Türkmen kiyimleri şahısının güçlü çağılışına eyleni. Kalem motiflerinden alıngan geometrik bizeklerde kiyim hem bizanı eybilerinde yaşavun devam eti. Azerbaycan'da tradisiyon kiyimler nefislik, төстер hem ustalık bilen ayrılıp dura. Şekilgen külmekler, bilbağlar, baş yapmaları hem şekkinin ifek tokumaları bu boy mirasına çağıldıra. Anadolu'da yürük tokumaları, Qora Dengiz tübeginin tüslüm boş yavlıkları, Künçığış Anadolu'nun bindalli külmekleri, Ege Dengizi'nin şalbarları hem Orta Anadolu'nun tradisiyon kiyimleri, türlü geografik urunlarının klimatın hem yaşav rəvişin çağıldıra. Bu türlüknin ortak dili bürük. Kiyim təndiğine tügül, kişinin yaşagan jirin, onun kuramağındağı cemiyetini hem ötkenden miras edip alıngan medeniyetini de çağıldıra. Türkiye dünya kiyimlerinde bilbağlar hem baş kiyimleri tullandırıcı aksesuarlarına tügül, şahısını hem turmuşunu kürsətüçü mühim kürsətkişlerde bulup dura. Gümüş bilbağlar, şekilgen qopqalar hem kıymetli taşlar bilen bizelgen eybirler nefislikni hem sosyal statusunu çağıldıra. Quyoshni, şaşaklarni hem мәңгілікni simbollaştırgan motiflar ötkennin simbollarında özüşnüler. Xotin qızlarının baş kiyimleri, kirisince turmuşning türlü şuların, mesela qızlık, nikah, ana bulu, qoyg'uru hem qortlıqni ko'rsatdi. Kiyimning төстері, motiflari, to'qimalari hem baş kiyimleri stilleri şulay uq kishining kelib chiqishini ham jamiyatdan ko'rsatuvchi tovushsiz shaxs o'zunchaligiga dokumentini aylani. Hazırgi turmuş, tradisiyon kiyimlerinin gündelik kullanılışını kemetse de, bu miras toylarda, bayramlarda, festivallerde, türlü jiyinlarda hem medeni çaralarda yaşı. Yaş dizaynerlar eski motiflarını hem tokumalarını zamança dizaynları bilen birleştirip, ötkenini bugünküge getirirler. Çünkü tradisiyon kiyimlerde biz kiyimlerinin özlerinin tüküre migrasiya, muhacirlik yolların, Eniler hizmetin, bu onların isteliklerin hem Türkiye dünyanın ortak medeni mirasında görəbiz. Sandık oşula, yıllar boyu yaşırılgan külmek oluna, tokumanın tüsü əlide oşaq, şigu əlide bolqi. Hem şul vaqtda biz vaqtның barasında qartaytmağanın anlayımız. Çünkü qay bir eybirler tokumağa qaraganda köşlürek. Motiv, millet hatırı. Төс geografiya tavışı, kiyim ötkenden kireçekке sozulgan köpür. Türkiye dünyanın kiyimleri Altay tavlarından Anadolu'ga, Sibir'den Balkan'a kadar sozulgan zor medeni köpür. Bu köpürün her tüsü, turmuşnu, her motifi istelikni soqlay. Kiyim bizge ötkenden tügüle kişinin özün anlattığı hem kireçekke tamirların alıp baru tileginde pışıldı. Her motif istelik, her tez hikaye, her kiyim ötkenden kileşekке suzulgan yol bulsun. Tamirlarımızdan köterilgen tavuşlar dağ bir tapqırı yangırağınca şaklı. Sağ bulunuz. Türkiye dünyanın medeni mirası.
Қолыңызда тұтқан телефон, сіз отырған электромобиль, әйләнүші жел турбиналары. Оларның барысының да ортақ яғы бар, ол да болса, сирәк очрый тұрған жер элементлары. Түркия bu өлкәдә дөнья лигасында. Әмма безнең потенциалыбыз ни дәрәҗәдә зур. Югары технологияларның сирәк ихтиҗлары, әйдәгез башлыйк. Исәмсез. Бүген без заманча технологияларда алыштыргысыз булып киткән сирәк җир элементлары турында сөйләшербез. Смартфоннардан һәм электр машиналарыннан алып җил турбиналарын һәм саклану сәнәгатенә кадәр күп өлкәләрдә кулланыла торган бу элементлар бүгенге технологияларның төп ихтиҗлары арасында. Көчле магнитлар, батареяларда яки электрон системаларда кулланыла торган элементлар бирәктә яшел энергиягә күчү һәм санлаштыру белән бергә дөнья күләмендә игътибарны тагын да күбрәк җәлеп итә. Бу һәм шулай ук Төркиянең потенциалын да күрсәтә. Чыннан да, энергетик һәм табигый чыганаклар министры Алпарслан Байрактарның ил буларак biz сирәк җир элементлары өлкәсендә дөньяда беренче 5 ил арасында булачакбыз дигән сүзләре бу өлкә өчен максатларны ачыклый. Төркиянең сирәк җир элементлары өлкәсендәге потенциалын Истанбул университетының Җәрәхпаша инженерлык факультетының Тау инженериясе кафедрасы мөдире профессор доктор Илгин Куршун ТРТ хәбәргә аңлатты. Сирәк гыйбарәсе сез уйлаганча түгел. Сирәк җир элементлары атамасындагы сирәк термины еш кына дөрес аңлашылмый. Профессор доктор Илгин Куршун бу гыйбарәнең муллыкка кагылмавын ассыклый. Сирәк җир элементларының сирәк дип аталуының төп сәбәбе аларның җир кабыгында аз булуы түгел, аларның формалашу процесслары руда эчендә бик катлаулы структураларга китерә. Бу катлаулы эшкәртү шартларын таләп итә. Һәм алар икътисади яктан отышлы концентрациядә булган ятмаларның шикләнгән булуыда. Югары технология җитештерүендә мөһим роле. Сирәк җир элементларының химик яктан бер-берсенә бик охшаш булуы беренче проблема тудыра. Профессор фәннәр докторы Куршун булай ди. Шулай да, сирәк җир элементлары охшаш химик үзенчәлекләргә ия булуы сәбәпле, бу элементларны бер-берсеннән айыруның техник кыенлыгы бүгенге көндә бу элементларны эшкәртүдәге төп кыенлыкларның берсе булып тора. Сирәк җир элементлары бирәктә алдынгы технологияле эшләмәләрдә алыштыргысыз дип санала. Профессор доктор Куршун бу элементларның ни өчен стратегик керем дип саналуын булай аңлады. Сирәк җир элементлары аеруча неодим, празеодим, диспросий һәм тербий кебек латаноидлар, шулай ук итрий һәм скандий югары нәтиҗәле технологик продуктлар җитештерүгә, яшел энергиягә күчүгә һәм санлаштыруга юнәлтелгән технологияләргә глобаль кызыксынуның тиз артуы һәм аларның алыштыргычлары булмау аркасында мөһим стратегик чимал буларак билгеләнде. Алар бүгенге сәнәгать тармаклары өчен иң мөһим чималларның берсе дип санала. Сирәк җир элементларының кулланылыш даирәләре киң, ләкин алар бирәктә саклану сәнәгате, электр машиналары һәм җил энергиясе кебек электромеханик системаларда киң кулланыла.
Türkiye'de aldığınkı yatmalar, dünya küleminde sirek jir elementleri zapasları negizde Qatay'da, Vietnam'da, Braziliyada, Hindistan'da, Avustralya'da hem Rusya'da ornaşkan. Dünya zapaslarının yakınca 35%'ına 120 milyon tonnaga ия bulğanı Qatay, şulay yok eydek baruşa yetiştiruşça hem eksportlaşça bulup dura. Dünyadagi sirek jir elementleri yetiştirүүнүн yakınca 70%'ını Qatay boshqaradi. Türkiye'de sirek jir elementlerini öğrenü birinci tapqır 1950 yıllar ahırında minerallarını tekşürü hem izlen ığımı müdürlüğü tarafından boşatıldı. Bu şurada türlü töbeklerde ihtibarını jelib etuvchi mineraller şu belgilendi. Türkiye'nin qaysi töbekleri sirek jir elementleri yoğundan bereketli. Türkiye'nin bölüngen en mühim sirek jir elementleri meydanlardan birisi Eskişehir Kızılca Ören töbegi. Profesör Fener Doktoru Kurşun bu yatmanın kuruluşuna, strukturasına ihtibar dünyadıb bulay dip bildirir. Türkiye'nin sirek jir elementlerinin en yukarı zapaslarını ие bulgan ruda şağanağı, ruda strukturasında basnazit, fluorit hem barit mineralleri bulgan Eskişehir Kızılca Ören meydanı. Kızılca Ören meydanında tseri, lantan hem neodim sirek jir aksitleri var. Tübekte pilot külemini yetiştirүү tekşünleri devam etse de, başlangıç maksat lantan, tseri, prazodim hem neodim elementlerini yetiştirүү. Profesör Doktor Kurşun, türlü tübeklerdeki potansiyalga da işaret edip, sözlerin bulay dip tügelli. İlimizdeki potansiyal ehemmiyetli sirek jir elementleri çanaklarının birisi Isparta çanaklıda ornaşkan. Malatya Kuluncak tübegindeki sirek jir elementleri mineralleşүүne lantan, tseri, prazodim, neodim, itri hem tori elementleri kire. Şol nerse yaxşı görünə. Türkiye sirek jir elementleri jağatından mühim potansiyalga ие hem bu ülkede dünya ligasında üst orunun alırga hazırlanı. Başka yazmamızda oşaşkanğa kadar isen sağ bulunuz. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindagi topşırıları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Yorta saatlik topşırılarımızın qabatlawын Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişke 8-nji yortada 42 derece künçiğiş yönelişindagi Türksat 3A hem Türksat 4A yerşinleri bilen 3w.trtdinle.com internet sahifesi oşa Vot West Radio kanalından tanlay alasız. Әлегә biz sizin bilen sağ bulaşabız efirda kilesi şiraşuğa kadar.